Бу Әлмәт районының Кишүшат хуҗалыгы кырлары чәчүлек җирләре 1,5 гектардан артык. Бу атнада язгы бодай чәчәргә тиеш булганнар, әмма эш тукталган. Ява да ява. Bütün техникаларыбыз әзер, кырга чыга алмыйбыз. Ике көн яңгыр бик каты яуды. Шул сәбәпле кырда эшләп булмый. Практически безнең бүгенге секенгә бодайдан башка безнең ике көн чәчерлек бодайыбыз калды. Башка культуралар вис чәчеп беткән. Әлмәт районында яңгырлар сишәмбедән бирле туктамый. Юеш җиргә техника керә алмый, кирсә дә чәчкечләргә балчык тыгыла. 48 мең гектарның әлегә яртысына гына чәчкәннәр. В прошлом году у нас все знают, что была сильнейшая засуха. Әгәр узган ел корылык булып уңыш начар чыкса, быел башкача, салкын, яңгырлы һава торышы. Шуңа да карамастан кышкы уҗымның торышы яхшы. Димәк, быел күрсәткечләр узган елгы кебек начар булмас дигән өмет бар. Я не скажу, что год очень слишком такой с большими осадками. Артык дым юк, куркырга кирәкми. Арпа өчен бу яңгырлар файдалы гына. Корткычлар барлыкка килмәячәк. Химик препаратлар белән эшкәртергә дә кирәк булмаячак. Монысы Мамадыш районы кырлары. Бүген яңгыр акырынаю сәбәпле эшне дәвам иттеләр. Басуда 2 агрегат эшли. Борынгыдан килгән әйтем бар. Язын чәчсәң, сазга чәч дип әйтәләр. Бүгенге көндә әлеге сүзләр чын мәгънәсендә туры килеп тора. Бераз гына яңгыр төшкәләп торгала карамастан, эшләр дәвам итә. Инде яңгыр кымашчауламыймы дигәндә игътибар белән карасак, менә бу дискларга балчык әллә ни ябышмый. Шуңа күрә эшне дәвам итәргә мөмкин дигән сүз. Чөнки язның бер көне елны туйдыра, вакытның кадерен белергә кирәк. Булай гына явып торганда эшләргә була. Мамадыш районында 50% кырлар чәчелгән, узган ел бу вакытта 95% булган. КФХ шәкелзән хуҗалыгында біз бу Басуда менә кармасмыш чәчәбез, вики не арпа, соло. Бу хозяйство инде 80%-тан якын дип әйтергә инде ашлыкларны чәчеп бетерде. Яңгыр яумаганда икешәр сменада эшлиләр. Явым төшем кымашауламаса, майның 20-ләренә чәчүне төгәлләргә исәпләре. Бүген Татарстанның 25 районында чәчүгә чыга алмадылар. Кыска вакытлы яңгырлар чәршәмбегә кадәр явачак ди синоптиклар. Погодные процессы будут формироваться под влиянием северных циклонов. Һава торышы төньяк циклон йогынтысында формалаша. Урыны белән яңгырлар булачак. Көндез һәм кичке якта яшен көтелә. Шулай көчле җил дә булыр дип фаразлыйбыз. Тизлеге секундына 15-20 метрга кадәр җитәчәк. Сильный ветер порывами до 15-20 метров в секунду. Авыл хуҗалыгы белгечләре әйтүенчә, язның яңгырлы булуы уҗымнар өчен файдалы. Быелгы яз шартлары үткән яз шартларына караганда кулайрак, чөнки былтыр корылык булды. Быел дым бар, безнең җитми торган югары уңышлар алыр өчен җитми торган факторларның берсе булып дым тора. Быел алла берсе дым бар, шуңа күрә без кулайым югары уңышларга өмет баглыйбыз. Республикада 2 миллион гектарга якын кыр чәчелергә тиеш. Алдагы 10 көндә яңгыр яумаса, чәчү төгәлләнәчәк. Мамадыш һәм Әлмәт районнарыннан Илдар Сафиуллин, Филза Хамидуллина, Игорь Романов, Ирек Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы.